Сәлем безнең яраткан телевизор караучы дусларыбыз. Безнең белән кичке кышны уздырырга әзермесез? ТМТВда яшьлек тавышы хит парады стартала һәм без аның алып баручылары Айгөл Закирҗанова һәм мин Байбулат. Татар эстрадасындагы иң кайнар яңалыкларны эфирдан күзәтеп барыгыз. Башлыйбыз. Хәзер без беләсеңме нишлибез, Айгөл? Хәзер без бер катнашучыбыз белән саубуллашып торабыз. Илнур Муллагалиев, уңышлар сиңа, иҗади үсешләр насыйп булсын. Yanımda, yazında qarında, yüreğini aldama, қолың бит қолында. Айгөл, сен ничектер белмим, ләкин мин тапшырубызның әлеге мизгелен бик нык яратам инде менә. Тапкансың яңалык. Барыбыз да көтеп ала бу мизгелне. Рәхимит премьера. Яңа җырны каршы алабыз. Яратамын диеп, гөл елмаеп көлеп, яннарымда гына йөрисең. Күзләремә карап, күңелемә ярап, кайнар кочагымда эрисең. Җанга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син, син бит җаным миңа бер генә. Дөнья ямен татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Җанга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син, син бит җаным миңа бер генә. Дөнья ямен татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Син бит минем язым, син бит җылы назым, син кояшым, син бит айларым. Яратып көлсәң дә, яратмыйм дисәң дә, бары сине генә сойларман. Җанга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син, син бит җаным миңа бер генә. Дөнья ямен татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Җанга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син, син бит җаным миңа бер генә. Дөнья ямен татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Син генә. Син генә. Сине генә күңел ярый читтә түгел, атлыйбыз бит икәү янәшә. Ойда сәңгәр күптән, мин бәйләм дип күптән, сез бәхетле диеп эндәшә. Җанга якын бит син, Сүнмәс ялкын бит син, син бит җаным миңа бер генә. дөнья ямен татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Җанга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син, син бит җаным миңа бер генә. Дөнья ямен татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Җанга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син, син бит җаным миңа бер генә. Дөнья ямен татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Синең кебек өйләнмәгән егетләр алдагы клипны бик зарыгып көтәләр инде. Ник алай дисең инде, Айгөл? Чөнки бик матур, бик чибәр, моңлы тавышлы җырчы кыз булачак. Андыйлар күп бездә, Айгөл. Кайсы турында әйтәсең? Алай дип әйтмә инде, Байбулат. Эзрәк кенә аңларга да була бит инде. Татьяна Ефремова турында әйтәм. Алайса әйдә тизрәк әлеге клипны карауга күчик әле.
jırlatqancha idillari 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 gullari sizde bolsa şeşkelleri bizde anın güllari idillari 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 gullari sizde bolsa şeşkelleri bizde anın güllari Sen beni idillari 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 gullari sizde bulsa şeşkelleri bizde anın gülleri idillari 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 gullari sizde bulsa şeşkelleri bizde anın gülleri Hozir biz sizga bir big shep klip taqdim etamiz. Boshqaruvchisi Rimma Safiulina. Rimmani yaratib tinglovchilar, ekranlarga yaqinroq kelsangizda bo'ladi. Shulay deb klipni qo'shib jiberamiz. Yazmış bizni aşırıştırdı canım Kavuşturdu yaşlık yazında Bu şirin bitmesinin ihlası Kaynar mehabbetim hakkında Bu şirin bitmesinin ihlası Kaynar mehabbetim hakkında Rahmetlimin bulğan yazmışıma Bar kanadım yarım yanımda Gaziz balalarım, ümitlerim Nerse dilimin dağında Rahmetlimin bulğan yazmışıma Bar kanadım yarım yanımda Gaziz balalarım, ümitlerim Nerse dilimin dağında Senin bilen Bəxtimni sində tapdım bin Senin astan
şeşke attım min Senin nazdan nazlı güler kebek Berelenip şeşke attım min Rahmetlimin bolgan yazmışıma Bar kanadım yarım yanımda Gaziz balalarım ümitlerim Nerse diliminde tağında Rahmetlimin bolgan yazmışıma Bar kanadım yarım yanımda Gaziz balalarım ümitlerim Nerse diliminde tağında Şeşke bulup ottu sevmez Bal jemişler şunun bilgisi Berket gibi kulum gül şeşkede kızım Balalarım kugel kezgesi Berket gibi kulum gül şeşkede kızım Balalarım kugel kezgesi Rahmetlimin bulgan yazmışıma Bar kanadım yarım yanımda Aziz balalarım ümitlerim Nerse dilimin dudağında Rahmetlimin bulgan yazmışıma Bar kanadım yarım yanımda Aziz balalarım ümitlerim Ey sen sağ bulayık biz birge Aziz balalarım ümitlerim Ey sen sağ bulayık birge Şirattагы җырчыларыбызны каршы алабыз, дуслар. Әйе, алкышлыйбыз, чөнки клибаның матур, сихри, гүзәл. Мин сине хәзер әгәр туктатмасам, син үзең туктай алмаячаксың. Соң әйтәм бит, клибы шул хәтле матур, менә үзеннән-үзе шундый эмоциялар чыгып тора, Айгөл. Әйдәгез әле, Байбулат кебек, сез дә хис-тойгыларга бирелеп алыгыз әле, дуслар. Ә сүзебез Фина Абдуллина турында бара. Күтілмей жоғалсаң да, әрніп сықранып, енді
бірге күрішірге керек. Сенсіз мен тынсыз, сенсіз еріксіз, сенсіз бақытсыз, сенсіз қиялсыз. Сенсіз мен тынсыз, сенсіз еріксіз, сенсіз бақытсыз, сенсіз қиялсыз. Қадірлі достар, сіз TMTV каналында эфирда яшілік тауышы хит парады. Егер де тапшыруны қарамай қалғансыз екен, TMTV Татар сайтына кіріп, өзіңізге керекті вақытта қарай аласыз. Әлі шулай оқ яратқан жыр шығыс ішінде тауыш бере аласыз. Шулай болғаш, рәхим етігіз.
Байбулат, Ау. әйдә мин сиңа җыр исемен әйтәм. Ә син башкаручысың. Так, әйдәле уйнап карыйк әле. Ялгыз торна, Ну, бу авыр түгел бу. Фирдус Тамаев. соңгы сөю, Монсы да җиңел бу. Марат Яруллин һәм Эльмира Нагыймова. так, тик син дип. Тик син диеп. Так, тик син диеп. Рамиля Хәйретдинов шулаймы? Әйе, дөрес. Ә хәзер аларның клипларын карап үтик. Almalaşlar bürülende, jullu yazlar jitkende. Almaların izlerişin gözüne girek tüterge. Diksin diksinliye, Dibe dibe yürek, yaşar eşin jirde. Diksin diksin girek, diksin diksin diye. dibe dibe yürek, yaşar eşin jirde. Diksin diksin girek. Başarıla matürünler, üsse yemle jeylerine. Şeşekleri atsın için sular girek siberge. Diksin diksinliye, Dibe dibe yürek, yaşar eşin jirde. Diksin diksin girek, diksin diksin diye. dibe dibe yürek, yaşar eşin jirde. Diksin diksin girek. Sanılaşlar irten sayrı, unut dalga direkke. Kış günlerin anlar için mınlar girek yürekte. Diksin diksinliye, Dibe dibe yürek, yaşar eşin jirde. Diksin diksin girek. Diksin diksin diye. dibe dibe yürek, yaşar eşin jirde. Diksin diksin girek. Менә инде киләсе атнада гашыйкларның иң яраткан, көтеп алган бәйрәме дә килеп җитә бит. Шулай итеп, легендар Изгевәли дискотекасы була. Анда син дә буласың түгел, Майгөл? Булам әлбәттә. Ә син? Мин дә булам. Сез дә булыгыз, шуңа күрә бергәләшеп ял итик, күңел ачыйк. Яшь чикләве 18+. Yalğız uzğan yazılar, sensiz atlan dağlar, Köngüllerge kirgen güz müňü. Unutulgan inde döwge süýgen ýarlar, dünýä meşaqqaty üý dolu. Üpgelesin eýde üpgele, Dip kaygılar bilen tüleme. Yaşlarım güne Meşaqqaty üý dolu. Üpkele saňaýga üpkele, Tik kaygılar bilen tüleme. Soňlap gına kilgen gaziz ýar, Köz ýaşlarym gene bulup bar. Üpkele saňaýga üpkele, Tik kaygılar bilen tüleme. Soňlap gına kilgen gaziz ýar, Köz ýaşlarym gene bulup bar.
Ümitlendirmeçi güzelim Niye kirek indi Sonlap kilgen bäxet Tuze almaz kibik yüregim Ukala sanayda ukala Tik qaylılar bilen tuleme Sonlap qana kilgen gaziz yar Kuz yaşlarım gene bulup Ukala sanayda ukala Tik qaylılar bilen tuleme Sonlap qana kilgen gaziz yar Kuz yaşlarım gene bulup Yaktı yıldız bulup Sonlap qına balqıp Bu suyuda yandı vatıldı Özgelene uzak Tik birgine tilek Ya Hudayim birçi sabırlı Ukala sanayda ukala Tik qaygılar bilen tuleme Sonlap qına kilgen gaziz yar Kuz yaşlarım gene bulup Ukala sanayda ukala Tik qaygılar bilen tuleme Sonlap qına kilgen gaziz yar Kuz yaşlarım gene bulup Sonlap qına kilgen gaziz yar Kuz yaşlarım gene bulup Kuz yaşlarım gene bulup Регина Рәшитова молодец ичмасам. Ижат итә, концертларда чыгыш ясый. Әле шуңа өстәп, социаль челтәрләрендә каверлар яздырып кертә бит ул. Яшьлек тавышында лайыклы урынны да алып тора. Кыскасы Регинаны котлыйбыз һәм инде сүзне үзенә тапшырабыз. Игътибар экраннарга. Сүйүк хислерine бирелеп Өз-өзіңне алдама Тәкъдирең күптән язылган Бош сүзләргә алданма Үткән киткән көннәреңне Сагынып елап утырма Авыр булса булсын әйдә Артка борылып карама Үткән киткән көннәреңне Сагынып елап утырма Авыр булса булсын әйдә Артка борылып карама Кире кайтмас яшьлек хисләре Йөрәгеңне алдама Юлларыбыз очрашыр дип Хыялларга алданма Үткән киткән көннәреңне Сагынып елап утырма Авыр булса булсын әйдә Артка борылып карама
Aygül, mana hazır gözlerini yum. Hem indi әйе, hem көз алдыңа кетер. Сен теле алып барушы. Сен хит парад алып барасың. Сен әлеге хит парадны алып барганда мотор клиплар, мотор жырлар карыйсың, тыңлыйсың. Көз алдыңа кетердеңме? Байбулат, сен қазіргі үшін барлығын айтасың бит. Айгөл, сенің хәзер дәле һаманда күз алдыңа килә шушай бер. Сизәсеңме? Байбулат, әйдәле, қыланып тұрмыйк әле. Яңа мотор, мәгънәле җыр тыңлап алыйк әле. Каршы алыгыз, Эльвира Юсупова. Буйлап атлап барам, олға қарайым, артқа көз салам. Яшьлек уза диеп уфтанмыймла, гомер уза диеп уйланам. Мин яшәргә килгән бу дөньяга, яшәргә дә әле яшьләргә. Гомерләрне бирдең газиз Раббым, юл күрсәтче дөрес яшәргә. Мин яшәргә килгән бу дөньяга, яшәргә дә әле яшьләргә. Гомерләрне бирдең газиз Раббым, юл күрсәтче дөрес яшәргә. Бер Алламнан сорыйм бәхетләрне, саулыклардан зинһар аерма. Бирә күрмә кайгы хәсрәтләрне, яманнардан бер үк син сакла. Мин яшәргә килгән бу дөньяга, яшәргә дә әле яшьләргә. Гомерләрне бирдең газиз Раббым, юл күрсәтче дөрес яшәргә. Мин яшәргә килгән бу дөньяга, яшәргә дә әле яшьләргә. Гомерләрне бирдең газиз Раббым, юл күрсәтче дөрес яшәргә. Унга карыйм, уңай эшләрем бар, сулга карыйм, борчу мәшәкать. Язмышыма язган гомерләрне, булса иде бәхетле яшәп. Мин яшәргә килгән бу дөньяга, яшәргә дә әле яшьләргә. Гомерләрне бирдең газиз Раббым, юл күрсәтче дөрес яшәргә. Мин яшәргә килгән бу дөньяга, яшәргә дә әле яшьләргә. Гомерләрне бирдең газиз Раббым, юл күрсәтче дөрес яшәргә. Гомерләрне бирдең газиз Раббым, юл күрсәтче дөрес яшәргә. Юл күрсәтче дөрес яшәргә. Үйгә кайтасы да килми. Ләкин хит парад шуның белән тәмам. Айгөл, сен әле ашыкма, чөнки хәзер бөтен катнашучыларны барлап аласы бар. Шуңа күрә игътибар экраннарга. Җанга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син. Син бит җаным миңа бер генә. Дөнья яман татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Рәхмәтлемен булган язмышыма, бар канатым ярым янымда. Газиз балаларым, өметләр
Оның исеме Фәйрүзә. Фамилиясы Захидуллина. Тавышы шелтерәп аккан шишмә тавышы кебек матур. Жыры күңелләргә үтеп керерлек. Ә үзе бу атнада бер баскыч югарыга күтәрелде. Сезгә уңышлар теләп, жырыгызны тыңлауга күчәбез.
Ну, нәрсә дип әйтик, җиңүчебезне котлыйбыз. Безнең вакытыбыз сизелмичә дә үтте. Шулай бит Байбулат. Нәкъ шулай сезнең белән әлеге вакыт дәвамында булдык без. Мин Байбулат. Мин Айгөл Закирҗанова. Киләсе очрашуларга хәтле сау булып торыгыз. Пока-пока.